Хәерле көн балалар. Бүген без сезнең белән бүлмә гөлләре белән танышырбыз. Шөгыльне табышмаклардан башлыйк. Һәм без гөлләр үссен өчен нәрсә кирәк икәнен белербез. Беренче табышмак: исе юк, төсе юк, аннан башка тормыш юк. Бик дөрес, су. Икенче табышмак: иртән чыга, кич югала. Көн буе ул җылы тарата. Әйе, кояш. Афәрин балалар. Әйе, гөлләр үссен өчен су һәм кояш җылысы кирәк. Бүлмә гөлләренең саны бик күп. Хәзер мин сезне берничәсе белән таныштырырмын. Бүлмә гөлләренә яран, фиалка, миләүшә гөле, фикус, кактус һәм бегония керә. Әйдәгез балалар, гөл нинди өлешләрдән тора икән? Шул хакта белик. Гөлнең сабагы, яфрагы, тамыры, чәчәк тажы бар. Гөлләр чүлмәктә тәрәзә төбендә үсә, ә гөлне чүлмәккә утыртыр өчен җир, туфрак кирәк. Гөлләр бүлмәдәге начар һаваны үзенә алып, безгә суларга һава бүлеп чыгара. Өйдәге һаваны чистарта, үзенең матур чәчәкләре белән сөендерә. Гөлләрне һәр вакыт карап, тәрбияләп торырга кирәк. Яфрактагы тузанын сөртеп, вакытында су сибү мөһим. Балалар, без сезнең белән гөлләр турында бик күп белдек. Хәзер мин сезгә уен уйнарга тәкъдим итәм. Уенның исеме дөрес рәсемне тап дип атала. Хәзер сез әлеге рәттән бары тик бүлмә гөлен генә сайлап алырга тиеш. Әлеге рәсемдә яран, роза, пион ясалган. Кайсы гөл бүлмә гөле булып санала? Әйе, бик дөрес, яран гөл. Икенче рәсем. Әлеге рәсемдә кактус, бегония, фикус ясалган. Кайсы гөлнең энәсе бар? Афәрин, кактусның өченче рәт рәсемнәрне карыйк. Фиалка, миләүшә гөл, яран, лилия чәчәге. Кайсы гөл өйдә үсми? Бик дөрес, лилия чәчәге. Булдырдыгыз балалар. Әйдәгез, тагын бер уен уйнап алабыз. Әлеге уенның исеме нәрсә яшерелгәнен бел. Игътибар белән беренче рәсемне карыйк. Әлеге чәчәк тажы кайсы гөлнеке икән? Әйе, бик дөрес, яран гүленең чәчәге. Икенче рәсемне карыйк.
Әлеге рәсемдә кайсы гөлнең яфрагы ясалган? Әйе, фикус гүленең яфрагы. Өченче рәсемне карыйк. Бу матур шәмәхә чәчәк кайсы гөлнеке икән? Әйе, бик дөрес. Фиалка, Миләүшә гүленең чәчәге. Булдырдыгыз. Афәрин балалар. Балалар, бүген без сезнең белән бүлмә гөлләре белән таныштык. Аларны ничек тәрбиялисе икәнен белдек. Хәзер саубуллашыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз, балалар.